Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Түләү кагазларында үзгәрешләр гыйнвар аеннан яңа исәпләү тәртибе керде. Тулырак хәбәрчебездән. Шаллы сулыгында кыргый үрдәкләр саны сизелерлек кимегән, кошлар кая киткән, Гүзәл Шихапова ачыклады. Гел кышны сүрәтлисе килгәнде, әҗем мәчетен ярата идем, гел ясыйсы килә иде аны. Ул кыш көне бигрәк тә матур. Шаллыда ел рәссамын билгеләделәр. Гыйнвар өчен алынган квитанцияларда гомуми йорт кирәк-яраклар өчен икенче төрле түләячәкбез. 1 гыйнвардан Россия премьер-министры кул куйган яңа карар гамәлгә керде. Документ буенча гомуми йорт кирәк-яраклары хәзер коммуналь хезмәтләрдән торак хезмәтләре графасына күчерелде. Бу нинди үзгәрешләр алып килә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Инде яңа елдан гомуми йорт кирәк-яраклары өчен яңаша түлибез. Иң мөһиме сумма ай саен бүрек булачак. Чөнки гомуми йорт белән кулланыла торган урыннар шул ук. Кулланучыларның түләү кагазларында гомуми йорт күрсәткечләре бөтенләй чагылмаячак. Объем платы за коммунальный ресурс будет вычисляться по формуле. Это норматив, который утвержден до 1 ноября прошлого года, и это есть в постановлении 1498, и он не может быть увеличен сейчас. Тариф на соответствующую услугу умножить на площадь мест общего пользования и разделить на площадь жилых и нежилых помещений. Җавапсыз күршеләр әҗә җыйса яки подъездда ут һәм суны чамадан күбрәк куллансалар, ОДН өчен түләүләр дә күп килә. Элек бу аерманы шәһәрдәшләр түләйде, хәзер исә идарә итүче оешмалар түләячәк. Үз чиратында коммуналчылар исәп-хисап җайланмалары күрсәткечләрен ешрак тикшерәчәк. Если увидим несанкционированное, испорченное и так далее, там, если не ошибаюсь, 15 раз увеличивается. Так что у вас все карты есть в руках, увеличьте и возместить свои потери. Шулай да шәһәрдәшләр ОДН күләменә тәэсир итә ала. Аларга уртак җыелышта гомуми йорт кирәк-яраклар хезмәтләрен билгеләргә кирәк булачак. У собственников помещений многоквартирных домов возможно изменение величины платы, если вдруг собственники принимают решение, что нам недостаточно мытье, допустим, окон один раз в год, которые в соответствии с правилами нормы есть. Они говорят, что вот нам, допустим, нужно 3 раза в год: весной, летом и осенью. Но зимой вряд ли будет кто-нибудь окна мыть. Вот. Возможно, они захотят для того, чтобы у них было чище в подъезде, влажную уборку проводить большее количество раз. Карар әле күптән түгел генә гамәлгә керде, сораулар күп. Шулар арасында йортның техник паспорты булу, документта гомуми куллану урыннарының мәйданы күрсәтелергә тиеш. Паспорт юк икән, ОДН өчен счетлар җибәрә алмыйлар. Барлык сорауларга җавап эзләр өчен торак инспекциясе башлыгы киләчәктә идарә итүче оешмалар һәм ресурс белән тәэмин итүчеләр белән семинарлар уздыру мөмкинлеген карый. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Төнлә автозавод проспектында югыды инспекторлары 10-нчы модельле ВАЗ автомобилен туктата. Машина йөртүче үзен сәер тоткан. Инспекторлар ират наркотик кулланган дип шикләнә. Машина йөртүче медицина тикшерүеннән баш тарткан. Закон буенча кагыйдә бузучыга 30 000 сум күләмендә штраф һәм ел ярымнан 2 елга кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итү яный. Себя нормально чувствуете? Конечно, замерзли, холодно. Холодно? Да. Был составлен административный материал по части 1 статьи 12.26 Кодекса об административных правонарушениях, после чего автомобиль был помещен на спецстоянку. Шаллы доценты ришвәт алганда тотылды. Мөгаллим Казан вузының Шаллы филиалында эшләгән. Моңа кадәр аның студентлардан акча алуында шикләнгәннәр. Хәзер ришвәт алу очрагы буенча җинаять эше кузгатылды. Закон буенча каралган максималь җәза 3 елдан 7 елга кадәр иректә мәхрүм итү. Хәзер гаепләнүчегә карата кисәтү чарасы кулланалар, аңа шәһәрдән чыгарга тыела. В ходе оперативно-розыскных мероприятий оперативники установили, что подозреваемый получил 32 000 рублей за сдачу экзамена по одной из дисциплин. Подозреваемый был задержан с поличным при получении взятки. Шәһәрдә полициядә исәптә торган имин булмаган гаиләләр саны арта. Буларга ата-аналар исерткеч эчемлекләр белән мавыккан, балаларын җәберләгән гаиләләр керә. Билгеле, бер сәбәпләр аркасында ата-аналары балаларын тәэмин итә алмаучыларда хокук саклау идарәсендә исәптә тора. Әлеге гаиләләргә полиция рейд уздырды. Алар белән бергә безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Бүгенге көндә Шаллы полициясендә исәптә торучы гаиләләр 600 дән артык.
Аларның һәр берсендә дә балалар бар. Кайсыларында ата-анасы эше, кайбер гаиләләрдә балалар кайчандыр җинаять кылган яисә үз-үзенә кул салырга омтылган. Әлеге полиция рейдларының төп максаты нидә? Бүген без студентлар белән килдек. Бу семьяны карарга һәм алар белән беседа үткәрергә. Бу гаилә безнең центральный отделда учетта тора. Анда 3 бала тәрбияләнә. Ул менә шул балаларга карап, ничек тәрбиялиләр, әти-әниләре белән сөйләшеп чыгабыз инде. Беренче урында балалар, аларның күңеле булсын өчен күп тә кирәкми. Казан инновация институты студентлары нәкъ менә шул максаттан аларга бүләкләр алып килгәндә инде. Аларны мәктәпне тәмамлагач үзләренә укырга чакырдылар. Балалар да үз чиратында талантлары белән бүлеште. Апалары ялгач микрофонны энекәшләре үз кулына алды. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том и днем, и ночью. Кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказки говорит, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Бу тормышта ирсез гаиләне алып бару, бигрәк тә 3 баланы туйдыру тәрбияле ансат эшләрдән түгел. 3 бала арасыннан кыз бала беренче ирдән. Ул үз кызының хәлен белергә дә килми икән. Ә икенче ир малайларның атасыннан Наталья үзе качып киткән. Ир хатынны кимсетә торган булган. Бүгенге көндә Наталья икенче иренең әнисе белән генә элемтәдә тора. И деньгами помогает, и продуктами помогает, и на какие-то мероприятия детей забирает, то есть как бы вот на рождественские праздники, на новогодние праздники. Вот так, ну как бы мы контачим, она приходит в гости там, куда-то что-то. Вот недавно они ездили в Елабугу, там у них какие-то как зимние забавы были, в общем. Студентлар әлеге рейдка иярер алдыннан мондый авыр хәлле гаиләдә яшәүчеләр аларны шатланып көтеп алырлар, куанырлар дип күз алдына да китермәгән. Гаҗәпләнүләрен яшерә алмыйлар. Гаиләдәге мөнәсәбәтләр мәсьәләсендә әлеге гаилә башкалардан бер ягы белән дә аерылмый. Моннан студентлар үз нәтиҗәләрен ясады. Аларга булышырга, ярдәм итәргә шулай. Бу гаиләмә бик ошады. Алар мәктәптә укыйлар, также бик матур шигырьләр укыйлар. Райнур Агламетдинов, Алексей Иванов, Яңалыклар. Яр буендагы сулыкта кышлаучы үрдәкләр саны сизелерлек кимегән. Орнитологлар биредә кайчагында 90-га якын кош йөзеп йөрийде ди. Бүген исә 10 гына. Якын тирәдә урнашкан мәктәпләрдә укучылар көн саен диярлек үрдәкләрне ашата. Әмма берничә көн дәвамында ипи кисәкләре шул килеш тора. Кошлар кая киткән, хәбәрчебез ачыклады. Кошлар саны 10 тапкыр диярлек кимсә дә шәһәрдәшләр бирегә килүен дәвам итә. Алар үрдәкләрне ипи белән сыйлый. Уток-то мы видим практически каждый день, мы сюда каждый день ходим купаться. Вот. Это уже местная достопримечательность, сюда люди приходят смотреть. Точно их количество как-то не обращали внимания никогда. Әле яңа ел алдыннан гына биредә 70 үрдәк йөзеп йөрийде. Хәзер алар кая, фикерләр төрле. Орнитологлар кошлар кешеләрдән куркып китәргә мөмкин ди, чөнки бирегә этләр белән дә килүчеләр бар. Нәкъ шуңа күрә үрдәкләр тынычрак урынга киткәннәр. Первое место, это значит район ГЭСа, где очистные сооружения. Они туда могут прилетать и там видели, замечают, как они там есть. И второе, где-то в районе заводов КАМАЗа. Есть еще водоемы, тоже как очистные сооружения, где-то за заводом двигателей туда дальше. Говорят, что там еще видели. Әлеге хәлгә тагын бер аңлатма: үрдәкләргә ашарга азык җитмәгән. Нигездә кошлар бөҗәкләр, балык һәм су үсемнәр белән туклана. Шәһәрдәшләр алып килгән ипи өстәмә азык кына булып тора. Шулай да борчылырга кирәкми ди белгечләр. Иң мөһиме кошлар белән бар да тәртиптә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 2 февральда Шоллыда Россия күләм ярминке ачыла. Биредә 35 төбәктән 120 оешма үз продукциясын тәкъдим итәчәк. Ярминкәгә килгән һәркем үзенә ошаган товар алу мөмкинлегенә ия булачак. Ит ризыклары оригиналь рецептлар буенча эшләнелгән. Балык ризыкларының ниндие генә юк. Чәй һәм балга өстенлек бирүчеләр дә буш кул белән китмәячәк. Хәлвәнең генә дә 20дән артык төре тәкъдим ителәчәк. Кием салымның бизәнү әйберләренең киң ассортиментын алып киләләр. Үзбәк осталары җитештергән совут саба, форсы җәймәләре һәм башкалар. Буларның барысында Яшьлек проспекты буенча 65-нче микрорайонда урнашкан Эссен гипермаркеты янындагы мәйданда сатып алырга мөмкин. Ярминкә 2 февральдән 5-сенә кадәр дәвам итәчәк. Сатучылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. 6 февраль кичке 4-гә кадәр. Бүген шәһәр картиналар галереясында 2016 ел рәссамы конкурс күргәзмәсе ачылды. Анда 135 рәсем сәнгате әсәре урын алган. Ә җиңүчеләр 5. Алар кемнәр? Быелгы күргәзмә кай ягы белән үзенчәлекле тулырак хәбәрчебез Рима Әхмәтовадан.
Ел рәссамнары шәһәр бәйгесе быел 14-нче тапкыр үтә. Бу юлы 200-дән артык әсәр тәкъдим ителгән. Шуларның иң-иңнәрен күргәзмәдә күрергә була. Мисалга, Чулпан Шәрифуллина 2 яңа шамаил иҗат иткән. Ул бәйгенең бер җиңүчесе. 2 шамаил, менә бу яңа шамаил, әҗем мәчете, кышкы әҗем мәчете. Гел кышны сурәтлисе килгәнде, әҗем мәчетен ярата идем, гел ясыйсы килә иде аны. Ул кышкыны бигрәк тә матур. Бәйгенең тагын 4 җиңүчесе бар. Бу Виктор Анютин рәсем сәнгате, Анатолий Пашин графика, Надежда Сынкова халык сәнгате, Юлия Абызова яңа исемнәр номинациясе. Әсәрләр барысы да яңа. Кайберләре бүген беренче тапкыр күрсәтелә, кайберләре инде башкала күргәзмәләрендә булып кайткан. Монда кунак буларак Алабуга түбән Кама рәссамнары да катнаша. Киләсе елга бәлки алар да бәйгегә кертелер. Әгәр дә без монда түбән Кама, Зәй һәм Алабуга рәссамнарында шушы конкурска кертсәк, ул үзенә күрә бер регион формасы алып, ул тагын да кечерәк, матуррак яңгырар иде. Ел рәссамы 2016 күргәзмәсе картиналар галереясында 13 февральгә кадәр эшләячәк. Рим Әхмәтова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Татарстан җыелма командасы Олимпия тэквондосы буенча Идел буе федераль округы беренчелегеннән җиңү белән кайтты. Бүген хәбәрчеләребез команданың төп спортчылары һәм остазлары белән очрашты. Шаллы спортчысы Роман Лещев Идел буе федераль округы спортчылары арасында тэквондо буенча көмеш медаль алып кайтты. Алтын медаль алу мөмкинлеге дә булган. Лещев соңгы мизгелдә генә җиңүне кулдан чыкындырган. Много допустил ошибок, когда Хаталар күп җибәрдем. Ул сукканда качып кытлы аңа сугып җавап кайтара алайдым. Сукмагач миңа штраф баллар бирделәр. Кисәтүләр күп алынды. Көндәшемне җиңеп тә була иде. Татарстан җыелма командасы әлеге ярышлардан барлыгы 15 медаль алып кайтты. Шуның 7-се алтын. Гомуми нәтиҗә буенча безнекеләр беренче урында. В принципе, то, что было запланировано. Җиңергә тиеш дип фаразлаган егетләребез җиңде. Беренче ел гына командага эләккән спортчылар шулай ук матур көрәш күрсәттеләр. Нәтиҗәләргә ирешер өчен аларга алга таба тагын да ныграк шөгыльләнергә, тырышырга кирәк. Безнең спортчыларны алда зур сынаулар көтә. Берничә көннән Төркиядә тэквондо буенча гран-при узачак. Анталиядә уңышлы чыгыш ясаган чиракта Кореяда булачак дөнья беренчелегенә юллама белән бүләкләячәкләр. Райнур Әгъләмтинов, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.